Талип хәзрәт, минем сезгә мондай сорау. Монда Самара өлкәсендә ничек межконфессиональный дуслык нинди дәрәҗәдә бара? Әйбәт яшиләрме менә мөселманнар, христианнар? Милләтне саклыйбыз, динебезне тотабыз Алла шикәр. Бернинди уңайсызлык юк. Менә бу хөкүмәт ягыннан да әлхәмдүлилләh ярдәм итеп торалар. Шу мәчетләрне булдырырга җитәр тырышалар. Малда бирергә һәм дә инде бәйрәмнәргә килеп тәбриклиләр, киләләр. Һәм дә инде дин дисәң, дингә битән милләт, битән дин арасында яшибез. Алар белән тату яшибез Аллага шөкер. Әзрәк менә шул телебез югалу шул гына уңайсызлык. Чөнки тел югалу ул инде һәрбер милләтнең ниндидер бер баш авырткыч мәсьәләдер инде. Чөнки күбесенчә урысча гына аралашабыз. Күп халык татар телен белми, инде үзен татар дип хис итсә дә, инде алай да шул телне оныта, телне белми. Без әле шатланабыз, әлхәмдүлилләh, үзләрен татар дип санаучылар күп, һәм дә инде мөселман дип санаучылар күп. Инде безнең хәзер бурычыбыз шул телне күтәрергә, милләтне күтәрергә һәм дә инде бигрәк тә динебезне күтәрергә. Әгәр шул күтәреп яшәргә булсак, иншалла киләчәгебез хәйрле булыр. Башлар утыра иде шул сәкедә ди, монда ди яшьләр була иде, без ди шул сәкедә йоклый идек ди. Шунда әби нәрсәләр кәдән шунда аш пешерә иде дип, шулай искә төшерәләр. Һәм дә инде дөрестән дә шулай булган. Инде сыйганнар, барса сыйганнар, гаилә белән шундай кичкенә йорт булса да, шунда яшәгәннәр. Бездә хәзер кызганычка каршы шул зур квартиралар булып та балалар сыйышмыйлар, әти-әниләр белән ярикиш бала булса аерым торалар, һәм дә инде шул уңайсыз хәл була. Инде нәрсә аңшылам, шул йортлар күрсәтеп тора менә шул ничек гаиләләр тату яшәгәннәр һәм дә инде бер булып яшәгәннәр, сыйышканнар менә шундай Бөтен буыннар бергә яшәделәр, әйме? Хәзер менә конфликт дип җыйлар. Балалар караганнар, инде яшьләр кырда эшләгәннәр, урманда эшләгәннәр, инде булганнар. Инде бердән булганнар. Хәзер картларга менә шул яшьләр дә кирәкми, балалар кирәкми, әгәр дә балаларны китерәм дисәң, юк әле медициннар әле. Үзегез тапкан үзегез карагыз әле вакытым юк әле минем әле нәрсәм, монда ял иткем килә, дачам бар дигән булса дип, инде әби байлар шулай диләр. Әти-әниләр шулай вакытлары юк, чөнки алар эштә, инде балалар үз тәртибендә, яисә садикта, яисә яслида бирәләр дә, инде алары шул киләчәге нәрсә булуын уйламыйбыз. Инде аннары шул тәртипсезлеккә рәнәләр, кайдыр урамда, бүтән җирләрдә, һәм дә инде шул телдә югала, милләттә югала. Монда шундый менә йортларда яшәү электән шул бөтен группалар саклана торган булган. Инде шул буыннан буынга бирелә торган булган. Хәзер ул шундый шәкере электә шул картлар белән яшьләр белән өзелгән. Картлар кирәксенгәннәр менә шул яшьләрдән элекке карасам пенсиясе булмаган. Инде яшьләр әти-әниләрен карарга тиеш булганнар. Инде алар да буш тормаганнар, аларның балаларын караганнар һәм дә инде шул бер-берсенә кирәк булып, алар инде шулай яшәтергән булганнар. Хәзер бу элемтә Өзелде шуны тагын якынрак ясасак, менә буыннарны, әйме, теле дә югалмас. Ничек ясарга, ничек булдырырга? Шундай йортларга барса кертергә ничек? Кермәс бит, беркем дә кермәс бит. Авылларда керсәләр инде, конечно. Ну, авыллар хәзер бетә. Музей булып тора инде, музей булып кала. Ну, инде нәрсә диек, ничек үзгәртергә? Юллар табырга, менә шул әдәпчелекне, тәртипне сакларга. Менә бездә Дом дружбы народа дигән бер оешма бар. Шулай бөтен халыклар монда кемнәр илләр бар, аларның барысы шул Дом дружбы народа дигән бинада мәсьәләләр бар.
bilmeler var. Әйе. Hem de indi şunda uyuşmalar var. Şunda indi birge yaşayıp, birge olabız. Bu indi halk ara bulgan elimteler. Ama şu bizimizde şu gaylede bulgan elimtelerini buldurgan. Şu din bilen gene buldurdular. Ati yani ya hürmet gösterdiği sebeple yuvalar aşını görübilse Allah da iyileşecekler inşallah şimdi hürmet yüzlerinin eti eniler hürmet itatırgan yuvalar bulup içecekler inşallah.